Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы. Студияда Илдар Кыямов. Җәмәгатьчесе һәм тарихчы, мәгърифәтче Нурмөхәммәд Хөсәйнов белән әңгәмәләр циклын дәвам иттерәбез. Ассаламу алейкум тагын. Нурмөхәммәд абый. Менә без узган тапшыруда сөйләшеп калган идек, тел тарихын өйрәнү юнәлешендәме. Сезнең гимназия укучылары мисалында. Менә бу минем уйлавымча шулай ук баланы мөстәкыйль фикерләргә өйрәтә торган бик кызыклы юнәлеш. Юкка гына университетта Истфилфак тарих филология факультеты булмаган инде. Элек шулай. Менә шул турыда сөйләгән. Итрустларга килеп терәлгән булай. Тел һәм тарихны аерып өйрәнүнең зыяны күбрәк, файдасына карый. Аны кайчандыр инде аерганнар, менә филологияны күбрәк бирәбез, тарихны күбрәк бирәбез, аерым биргәч, әйбит. Әмма бу дөрес түгел. Узкий специализация бер фәнгә дә файдага түгел. Бүген аны уже күпләр аңлады. Фақат ике билим килеп кушылган җирдә, ике төрле билим килеп кушылган җирдә ачыш мөмкин. Безнең һәрбер яңа фикер ачабыз икән, без ниндидер бер фикерне икенче фикер белән берләштерәбез дә, шуннан өченче фикер туа, без һәр шуны сөйлибез. Бер әйбердә һавадан төшми. Менә без тарих дәресендә, менә сөйләп күрсәттем әйбит. Тарих дәресендә, татар халкы тарихында Америка индеецларының телен сүтәбез, итрусик телен сүтәбез, шумер телен сүтәбез балалар белән. Без вроде бы тарих өйрәнәбез, төркиләр тарихын, һәммәки без шул вакытта күрсәтәбез. Менә бу безнең татар сүзе, аның нигезендә безнең телнең нигезе ята. Менә бер карасаң, тел дәресе ул как бы кызык балачага өчен бик кызык та түгел, бер карасаң. Формулалар ятлау, кагыйдәләрне белү, ялыктыргыч. Әгәр дә аны менә шушы тарих белән кыстырып, тарихка кыстырып, уйный өйрәтсәң, менә үзең таба әле шушына дисәң. Тәмле итеп бирсәң. Алар ярышалар. Менә мин утырам, хәзер алар самостоятельный эш вакыты башланды. Берсе йөгереп килә. Мөмкинме китереп килә. Мин плюс куям. Икенчесе килә. Аны ничә? Хәзер мин тагы булдырам. 15 минут эшләдек. Балалар уже отсынка уже дежурный утра. Син 8 нап килдең, сиңа 5, син 5 нап килдең, сиңа 4. Менә мавыктырып, баланың күңелендә тагы горурлык үсә. Безнең телдән ясалган бит бу. Шумер телендә безнең изләр. Анда Тәңрегә килеп чыгабыз. Дәңгир телендә. Шул балалар Тәңренең кем икәнен беләләр. Шумерлар безнеке булган. Итрусик телендә дә бу сүз бар. Түгәрәкләнә дә куя. Америка индеецларының телендә тангаро. Эшкәнем бар. Тангаро. Кош. Райская птица дип тәрҗемә итәләр. Кустоның фильмында да шул турыда сөйләнә. Менә ул безнең тарих шунда күренә. Америка континентында без тапкан, менә улым белән 5 Тәңре дигән урын бар. Тангаро, Тангари. Бермә-бер. 14 татар дигән топоним бар. Булар очраклы була алмый инде. Берсе очраклы булса, икесе, 14 татар дигән топоним очраклы була алмый. Һәм аның янында Тәңре дигән сүзләр була алмый. Һәм әлбәттә менә сезнең роман-герман телләре нигезендә кыскасы менә шул юнәлештә язган китабыгыз шактый гына кызыклы бит инде. Ничә ел эшләнде ул? Бик кызык әйбер бит инде ул. Менә роман-герман телләренең төрки нигезләре дигән сүздә роман нәрсә ул? Ул бит Рим, латин теле дигән сүз, әйбит. Латин теленнән чыккан француз, инглиз телләр һәм алман һәм герман теленең төп өлеше аннан алынган. Аларны аерым герман теле дип дирәк аералар инде. Роман-герман телләре. Герман телендә чынлап та менә без роман телләрен француз, инглиз, итальян телләрен без так тиз нитеп бутарлап бардык. Чөнки рус теленең төрки нигезләрен уже әйттек. Урыс теле битендә индоевропейслар теленең бер группасы, әйбит, рус теле, славян телләре керә, телләре, әйбит, ирани телләр. Шуңа күрә безгә рус теленнән соң латин телен сүтү һич кыенлык тудырмады. Аның нигезен барлау. Менә немец теленә килгәнек, немец теленең бер өлеше сүтелә, бер өлеше сүтелмәй. Анда одна кеше килеп чыкты.
Анда гарәп сүзләре шактый килеп чыкты. Немец телендә. Немец телендә шактый гарәп сүзләре бар. Нигезендә. Аны эзләп табырга кирәк. Без читкәрәк куеп тордык берникадәр вакытка герман телләрен. Аннан соң инде бер аңлап алгач, менә бит аның однакысы. Аннан инде герман телен эшләп бетердек. Билгеле инде менә латин сүзе астына татар телен китереп куясың да, юк. Менә телләрнең үсеше берәр хәреф үзгәрә, допустим, анда финно-угыр телләренең кайсысында да шушы сүз бар, бер генә хәреф татар теленнән үзгәргән. Моның белән менә латыш галиме Галина Шуке дигән, менә мин аны югалттым, интернетта юкка чыкты ул. Без аның белән берникадәр хезмәттәшлек тә итте. Ул да шомалап алган латыш теле татар теленнән ясалганлыгын ул нык алга сөрде. Менә без шуны китереп куябыз да, кайсы телләр һәм менә телләрнең тарихын шуның араша өйрәнергә була. Беренчерәк кайсы тел ясалган? Татар теленә кайсы якынрак? Бер хәреф үзгәргән, аның өстенә куябыз шушы квадраттарга куелган тагы бер сүзне. Бер хәрефкә үзгәргән, бер хәрефкә. Шуннан килеп чыга, бу сүзгә ошамаган Ят сүз. Француз сүзе. Бер хәрефләп менсәң, килеп чыгасың шушыга, менә бер хәрефен күчергәндә, бер хәрефен. Берсе шулай, шараклыгына булган диек, әйбет икәү. Бездән да 40 мең примерно берәмлек, махсус нитмәдек инде, битләрен санап чыктым да, примерно ничә сүз кергән. 40 меңләп сүзне без бутарлаганбыз, булып чыга. Демәк, моны бит инде үзенең системасы булдырылган. Без уже аны күз йомып эшлидер. Просто муторны утырырга, курсорны күчерәсең, тагы бер хәреф куясың, топ күренеп торсын өчен. Аны ачып караган кеше менә Мирфатих агай аңарга кереш сүз язды. Ул инде моны гениальный юк димәде, шулай дип атады. Һәм моны инде мин дәрескә алып керәдер, менә балалар, әйдәгез әле роман герман телләреннән дә бер-ике сүзне аеруча теге башкычлары әз булганны. Менә мәсәлән француз телендә храм сираль дип атала. Бездә бит сарай. Монда ярак түгел 3 адымнан килеп чыгабыз, француз телендә татар сүзе ярылып ята. Менә шоу. Ул бит безнең шоу-шудан киткән әйбер. Менә шундай әйберләр ярылып ятканнары да бар. Bütün телләр буенча бер сүз булып киткән дә, шул ки барган. Кайчакта иренгәннәр бу телләрне ясап утыручылар, иманым камил, телләр ясалган, разделяй властвой, бүлгәләрдә хакимлек ит өчен милләтне төрле шивәләргә бүлү, төрле халыклар ясау, ул махсус эшләнгән жреслар тарафыннан эшләнгән эш икәнен без исбатлый алабыз бүген. Шактый кызык күзәтүләр. Инде менә символикага да тукталыйк әле. Рәсем сәнгате белән кызыксынам дидегез. Менә ак барс безнең бит инде символыбыз әйме. Менә ул каян килеп чыккан? Аннары бит инде татарның матур менә күренеп тора, студиябызда бар лалә чәчәге. Менә аларның тарихлары ничегрәк икән? Бер карасаң ул гади генә. Валиевлар эшләде. Бу юнәлеш буенча татар халкының бизәкләре буенча алар эзмә-эзлекле бик күп китаплар чыгардылар, әйбет. Менә мин соңыннан уже алар иң соңгы китапларында аңладым, ул шушынырга икенче юл белән килеп чыккан. Менә бу ләләләргә һәм башкаларга безнең бит менә күп нәйләр 3 ләлә Штажлы. Лалә чәчәге. Менә булар икесе ике әйбер. Алар тарих төпкеленнән киләләр бүгенге көнгә хәтле, әзме күпме рәвешләрне үзгәртеп, киләләр. Шулай ук менә ак барыс, менә җирәклек, тоем, ниндидер дәрәҗәдә белем, Елгарлык китергән шуңарга, шул хәтле дахи фикергә, мин аны әдрәк кенә беләм, тарихын ни өчен шулай ак барысны сайлаганнар. Ул вакытта Грифон итеп Татарстанның бизәген, гербын ясарга ярамый торган вакыт иде. Куркыныч вакыт ул вакытта. Кайсылай шәүмәлә. Шахрайлар монда килеп куркыталар. Мари урманнарында танклар яталар. Шундый заман бит инде. Әмма ки җирәт иттеләр безнең
Нажағай ойынын қатырлайсыз да, ол бір сөздеген атырып қалған бізде. Фактически ол грифон. Грифонны білесіз енді дүрт аяқлы, орыслан гәудәлі, қонатлы, құйрығы тұмшықлы, қорақыш бүркіт тұмшықлы, сондай жерде де, суда да, көкте де отауларымыз ойлап ішлегенлер. Ол Бүйік Татарияның символы. Бұл нәқ Татар Бүйік Татарияның символы. Һәм ол фақат шылғына болған. Аңырдан дракон ясағаннар соңынан. Дракон дейлер қойдадыр. Анда Қытайда ол біздің шушы грифонына әзгіне өзгертілген ақбарыс шулық. Ақбарыс орыслар, юлбарыслар, олар бетіне кашаши неге кірелер, жәндіклерге. Демек біз Қазанның Зеландын хурлап дүрішлемейбіз. Әйе, біздікі. ол екі аяққа қалдыралған шушу грифон. Екі аяққа қалдырған, мысқыл етіп қалдырғандар аны. Әмма ки бар ұрыслар да аны бүтіней жемереге жүрет етмегендер, қалдырғандар. Чүнки ол вақытта алар білгендер, что ұрыс ол шулық Татар. Шоқынға ғына. Әмма ки, но бұл шынлап та шулай. Путин езі менің көз алдында, менің аның алдында шығыш жасағаннан соң ол өзі айтты, если нас поскрещти дейді, өзінің янында ашлаған татарларына сонап шықты да біраз, а что считать дейді. Міне, шул вақытта шушы туғыра үстінде эшләгән жігітлер, һәм мен Тимир агай бит инде моны карап торган, аларда шушы гыйлем булган, һәм алар орысланны куярга җөрьәт итмәгәннәр, әмма аның младший браты, кече туганы Акбарысны куйганнар. Томшыгы юк инде, ярар. Ул борынгы заманда кайчакта томшыгын тоже төшермәгән флаглар бар. Бүйік Татарияның рәсем шушы флагында ул һәр вакыт булган, анда кайчакта шушы томшыкны төшермәгәннәр. Менә гыйлем булган. Һәм шушы грифон урысларның бүгенге иң борынгы ширкәүләрендә, диварларында, борынгы капкаларында кайда сакланып калган, теге кованы чукып ясалган. Менә шушында шушылар бар. Алар белмиләр моның нәрсә икәнен. Нишләп булаларда шушы грифон булган? Ширкәүдә ничек шушындай сынга табынырга мөмкин? Әбит, калдырганнар. Менә алар бу яктан зирәгрәк дип әйтә алмыйм. Без чыгарып ыргытканбыз. Алар чыгарып ыргытмаган. Хәтта Петр I Кириш шәһәренең туграсын булдырган вакытта шушы грифонны калдырган. Бүгенге көндә дә Киришныкында үзгәртелгәнрәк, стилизованрак шушы рәсем тора. Ягъни ул Хакасияның гербында бар, кайбер шәһәрләрнең, шушы безнең Төрки дөньяның шәһәрләренең гербында, по-моему, Менделеевский, Менделеевск бар бит. Аның да туграсында бар. Шактый шәһәрләрдә һәм илләрдә бар. Беләсезме, Уэльсның гербы, Уэльсның гербы шушы безнең грифон. Димәк, юкка гына Шотландиягә Брилевның нин карадыгыз микән? Мин Тимир агайның юбилейына фильм төшереп кайтты ул нидан, Эдинбургтан. Менә ул анда күрсәтә бит. Менә бу анда уйнап тора нидә, Волынкада. Это Тартан из Татары, из Великой Татары, дип үтеп китә. Шуннан шарфын күрсәтә. Шотландларның ниян ару билгеләре, кабила билгеләре. Шокмак. Һәр кабиләне үзенеке булган. Ул шулай ук Тартан дип атала. Һәм алар шулай ук беләләр, что бу Бүйек Татариядан калган. Андагы тарихны без югалтканбыз. Һәм без аны милашеведение белән эзләшәк, берникадәрен реконструировать итә алачакбыз. Иманым Камил, без бу юнәлештә шулай ук эшлибез. Һәм шушы Брилев, аның канда тоже татарлык бар. Һәм ул обкрәбезне китапханәгә, Шотландия, Эдинбургны һәм Королевский библиотеканы общага да күрсәтә. Менә Бүйек Татария турында язылган 1700 елларда, айбет. Һәм шуннан бу юк була. Пугачев восстаниесеннән соң Екатерина битендә предать вечному забвению этот бунт. Пугачев восстаниесе турында бүген безнең мәгълүматларыбыз юк дәрәҗәдә аз.
Не үшін? Чөнки менә Пугачев ул татар булган. Менә бунтовщикларның күбесен күмгәннәр татар зиратларында җәзалаганнан соң. Ни өчен? Беркем дә сорау бирмәй. Алар чөнки алар татар булган. Бәлки шукына башлаган, бәлки әле генә шукынган, алар безнең дәүләтчелекне яңадан кайтарырга тырышканнар. Европада кемнекен әйтәләр соң? Разинныкын, по-моему. Конкретно бар хезмәтләр кайда язылган татарский бунт дип. Бездә аның эзләре юк. Алар татар зиратында күмелгән. Менә хәзер без шәрехли башладык, аларның символикасында шушы билгеләр булган. По крайней мере, алар аны юк итмәгәннәр. Тарихның эзләре шактый тирән. Инде менә өстәлебездә ята торган китапка кайтыйк әле. Үз җиремдә үз телем дип атала. Менә моны инде безнең энтузиастлар төркеме чыгарды. Аның мөхәррире Рәшит Минһаҗ. Монда сезнең дә әсәрләр бар. Монда безнең татар зыялыларының гомумән милләтебез турында уйланулары, шигырьләре, фикерләре, публицистлар, җәмәгатьчеләр, хәтта табиблар, зыялылар, киң катлам кешеләре. Бу китап минем уйлавымча бүгенге көннәрдә, менә бу хәзерге вакытта һәрбер татар кешесенең, һәр татар гаиләсенең өстәлендә булырга тиеш. Дөрес әйтәсез. Шуның өчен чыгарылды да ул. Рәхмәт аны эшләүче җегетләргә, Рамил әфәндегә, Ямалиевка, Татарстанның башлыгы, бит Рәшит Минһаҗга biz дусларбыз дип әйтергә булдыралам. Рөстәм Сәрвәров. Рөстәм Сәрвәров. Менә анда 131-нче биттә минем дә сүзләрне куйганнар. Аллага шөкер. Менә бу җанишәп алдыннан бик вакытлы, чөнки кайбер татарлар инде адашкан татарлар да бар. Татарлыгыннан ваз кичүчеләр бар, кызганычка каршы. Менә моны укыган, монда тарихи бик күп әйберләр бар. Безнең шагыйрьләребезнең кеше туган телдән башлап, туган телне арка чымырдамыйча җырлап та булмый. Менә бу китапны укыган татар тетрәнәчәк. Тетрәнәчәк һәм уйлаячак, мин нинди мирастан баш тартам икән, мин нинди мәлгун, мин нинди җүнсез. Без моны тагы да монда мин бик кысык вакытта әйттеләр, Нур Хатаби шул вакыт эчендә ясап җибәрә әле дип ясаганга. Мин аны икенчерәктә әйтеп язар идем. Киләсендә бәлки менә аны нейрәк туктабрак язган вакытта аны тагы да көчлерәк итәргә була. План бар, уже алар әйттеләр, инде без хәзер икенче басма әзерлибез дип. Менә хәзер моны инде халыкка җиткергә кирәк. Менә Бәләбәйдә ул әле 2 генә дәнә. Мин аны бүтән татарларга төн йокламыйча таратып чыгар идем. Кызганычка каршы безнең якларга ул аз килде. Менә хәзер моны шәбәйтергә кирәк, тизәйтергә кирәк. Менә шул уңайдан без бит телевидение, без бик күп җирдә барып җитә алабыз. Шуның өчен сез менә шундан файдаланып, милләттәшләребезгә җанисәп уңайыннан үзегезнең төп сүзегезне әйтә аласыз. Рәхим итегез. Татарларыбызга нәрсә дип мөрәҗәгать итәбез бүген? Кызганычка каршы безнең тарихыбыз аз өйрәнелгән. Без әле һаманда кайбер тарихчыларыбыз кебек монгол атларында үзебезне хис итәбез һәм монгол атларында чабабыз. Монгол аты дигән ат юк. Татар аты дигән тарихта һәр хәлдә 13-нче гасырдан бирле әллә ничә тарихи мәгълүматта язылган, чыганакта язылган татар аты дигән ат бар. Һәм аны бөтен дөнья дан җырлаган, анда барган Ватикан кешеләре, безнең дошман кешеләр барып та әйткәннәр: татарларның аты. Ул тәбәнәк кенә, әмма ул шул кадәр чыдам, татар үзе кебек. Татарлар турында менә урыс әкиятләрендә безне билгеле теге перебил всех татар әкиятләр бар. Но алар тарихи чыганакларга нигезләнмәгән. Алар уйдырмаларга нигезләнгән. Безнең турдагы тарих, безнең турдагы сүзләр. Шул вакытта татар җирләрен гизеп килгән, безгә дошман булган кешеләр, анда миссионер булып, безне иштән башка диннәргә өндәп йөрүчеләр, алар кайтып язганнар. Менә Марко Полоны барыгызга да әйтер идем, интернетта бар, табып укыгыз, книга чудес. Алар хушлары китеп язганнар татарлар турында. Берсе дә әйтмәгән, менә иң начар сыйфатлар бар кешеләрнең: җирәнгеш,
бір генә дә шунда йөргән безнең дошманыбыз да җөрьәт итмәгән татарлар вахши, татарлар начар, татарлар тәрбиясез дип әйтмәгән. Алар һәрберсе безне күтәргән. Менә монда мен бу китапта Монтескьеның сүзен китереп язам. Китереп яздым. Ул татарлар арасында яшәмәгән, ул татарларны күргән, әмма татарлар арасында яшәмәгән. Менә шул башка халыклардан аларның якташлары кайтып язганнарны укып, ул шул хәтле язган. Хәтта изуитлар, кешелек дөньясының гомумән дошманнары, алар да безне татарларны мактап язганнар. Һәм без бүген кайберәүләр борын чөябез шуңардан. Без имеш татар түгел, без анда ногай, без крәшен, без себерәк, һәм башка. Менә бу юләрлек. Менә икенче яктан килсәк тә, дин ягыннан да, бөтен диннәр дә әйтәләр, адәм һәм һавадан башланган кешелек дөньясы. Ну, булсын Дарвинга ышанучылар, әйбит. Әмма Дарвин да әйтә, ниндидер бер төркемнән башланган адәм баласы. Әмма ул дөньяга күбәеп таралып киткән. Алар бит инде бер телдә сөйләшкән. Алар бер халык булган. Һәм без чынлап та бер халык. Безне табигать әзрәк үзгәрткән. Кайдадыр анда җил каты исә, күз кысылган. Кайдадыр кояш һәр вакыт күзгә бәрә, күз. Шуңа biz fakat tabiat hem Tanrımız Allah yardımında urunga yaraklışkan şuluk tatar balaları. Biz barımız da tatarlar bulganbız. Bar hoşlu uruslar. Buna söylerge bildirelim şunda iştiraklar. Ayı min tatar deb aytgan uruslar. Min delil getirem de. Ayı şul minga ata-babalar söylegen idim. Урыслар арасында үзен татар итеп тойган һәм безгә мин татар булып калмаганмын, минем ата-бабаларым татар булып калмаган, аерылып киткән дигән кешеләрне беләм, шәхсән беләм. Без татар булып калган кешеләр борын чөябез. Бу мәлгунлык. Нурмөхәммәт абый, сезгә бик зур рәхмәт. Безнең инде менә сезнең белән әңгәмәләр циклы шуның белән тәмам. Менә мин сезнең белән аралашудан шактый мәмнүн булдым. Һәм тамашачыларыбыз да үзләре өчен бик күп кызыклы әйбер алганнардыр, һәм аларда һичшиксез горурлык хисе куәтләнгәндер дип уйлыйм. Сезгә моның өчен рәхмәт. Сез чын мәгънәсендә мәгърифәтче икәнсез. Менә үзегезне аямыйча шактый җирләрдә кыен да күргәнсездер, һәм менә шушы хискә, шушы юнәлешкә ата-баба рухына тугрылыклы булып яшисез. Алга таба да шушы изгилекле юлдан тайпылмагыз, һәм Ходай сезгә ярдәмнәрен үзе насыйп итсен. Амин. Биткәнчә шулай барабыз. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта тарихчы, җәмәгатьчелек һәм мәгърифәтче Нурмөхәммәт Хөсәенов булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам. Исән-имин булыйк, бердәм булыйк, бергә булыйк, татарлар булыйк.